Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, милләттәшләр. Сезне Кипрда яшәүче, мин Алсу Җиһангирова сәламлыйм. Күптән түгел Кипрда беренчеләрдән булып, берничә актив татар кызы берләшеп, бәлеш пати үткәрдек. Мондый чара Кипрда беренче тапкыр узды. Анда бәлеш кенә түгел, эшпишмак, чәк-чәк пешерү буенча мастер-класс та булды. Олысы, кешесе, урысы, татары җырлап, биеп, уйнап, көлеп, шигырьләр сөйләп, бик күңелле итеп вакыт үткәрдек. Минем башкаруымда итуган тел, миләшләрем, җырларын бик яратып кабул иттеләр. Читтә яшәсәк тә, матур традицияларыбызны дәвам итеп кенә калмыйбыз, Кипрда яшәүче башка милләтләргә дә танытабыз, җиткерәбез. Бәлешебез дә түгәрәк үк булмады, эшпишмаклар да әзрәк дүртпишмакка тартты, чәк-чәк тә төрле иде. Чөнки күбесенең бу ризыкны үз гомерендә пешереп кенә түгел, ашап караганнары да булмаган. Мондый чара Кипрда беренче тапкыр узды. Анда бәлеш кенә түгел, эшпишмак, чәк-чәк пешерү буенча мастер-класс та булды. Олысы, кешесе, урысы, татары җырлап, биеп, уйнап, көлеп, шигырьләр сөйләп, бик күңелле итеп вакыт үткәрдек. Минем башкаруымда итуган тел, миләшләрем, җырларын бик яратып кабул иттеләр. Читтә яшәсәк тә, матур традицияларыбызны дәвам итеп кенә калмыйбыз, Кипрда яшәүче башка милләтләргә дә танытабыз, җиткерәбез. Бәлешебез дә түгәрәк үк булмады, эшпишмаклар да әзрәк дүртпишмакка тартты, чәк-чәк тә төрле иде. Чөнки күбесенең бу ризыкны үз гомерендә пешереп кенә түгел, ашап караганнары да булмаган. Өйрәнергә тырышулары, татар ашлары белән кызыксынулары сокланырлык. Эш формада түгел минемчә, шулай берләшеп, зур матур эш башкарып чыгуыбызда. Һәм әлбәттә, читтә яшәүебезгә карамастан, дус тату яшәүебездә. Алла бирсә, дәвамы булачак.